исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада Котышкыш юл транспорт һәлакәтендә 19 яшьлек егетнең гомере өзелә. Урсалы микрорайонда җиңел машина бензовоз белән бәрелешкән, фаҗиганың барлык шартлары да ачыклана. Неврологик тайпылышлар, йөрәк-кан тамырлары авырулары һәм буыннар авыртуы. Бу талпан тешләү нәтиҗәләренең тулы булмаган исемлеге. Сезон якынлашу белән табиблар профилактикалау чаралары турында искә төшерәләр. Экологик транспорт чарасы уйлап таба һәм үзе җыя. Беренче лицей интернатта тәрбияләнүче алюминийдан электр машинасы ясаган. Гадәти булмаган транспорт тизлеген сәгатенә 25 км кадәр арттыра. Әлмәт районы ветераннары 1941-1945 еллардагы Бөек Ватан сугышында җиңүгә 80 ел юбилей медальләрен алуларын дәвам итәләр. Валентина Емельянованың балачагы сугыш елларына туры килә. Ул колхозда эшли, Нурлат районында яши. Кияүгә чыккач Әлмәткә күчеп килә. Бүләкне аңа беренче территориаль иҗтимагый үзидарә җитәкчесе тапшырды. Валентина Аркадьевна, сезне Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы белән котлыйбыз. Сезгә сәламәтлек, озын гомер, шатланып яшәүегезне телибез. Хәзерге вакытта территориаль иҗтимагый үзидарә территориясендә 8 ветеран яши. Тагын бер тыл хезмәтчәне Миңниса Шайхуллинага да юбилей медале тапшырылды. Бөек Ватан сугышы башланганда аңа 15 яшь була. Тылдагы хезмәтнең бар авырлыгы да яшь кызның җилкәсенә төшә. Аңа колхоз кырларында да, фермаларда да эшләргә туры килә. Ул 6 бала тәрбияләп үстергән, бүгенге көндә 10 оныгы һәм 6 оныкчыгы бар. Киләсе елда ветеран 1 гасырлык юбилейын билгеләп үтәчәк. Теге сугыш вакытында кайда хезмәт иттең? Тылдамы? Тылда. Алда, Ветеран тылда. Менә сезгә бүләк чәчәк. Ветеран Неврологик тайпылышлар, йөрәк-кан тамырлары авырулары һәм буыннар авыртуы. Бу талпан тешләү нәтиҗәләренең тулы булмаган исемлеге. Әлеге исемлектә шулай ук талпан энцефалиты вирусы һәм боррелиоз сезон якынлашу белән табиблар профилактикалау чаралары турында искә төшерәләр. Арбаны кыштан, чананы җәйдән әзерләдиләр. Урманга барырга яратучыларга талпан энцефалитыннан хәзер үк прививка ясатырга тәкъдим итәләр. Җиләк-җимеш, дару үләннәре һәм гөмбә җыю сезонына алдан әзерләнергә кирәк. Прививки делают заблаговременно, и там несколько схем прививок. Прививкаларны алдан ук ясыйлар һәм аның схемасы бар, ләкин аларны кыр шартларында эшләүчеләргә мәҗбүри ясарга кирәк. Халык процедуралар кабинетына бара. Прививкадан баш тартучыларга талпан кадалган очракта табибларга мөрәҗәгать итәргә, бөҗәкне тикшерүгә тапшырырга туры киләчәк. Һәм үз халәтеңне 1 айга якын күзәтергә кирәк була. После удаления клеща 21 день измерять температуру. Талпанны алганнан соң без 21 көн дәвамында тән температурасын үлчәргә киңәш итәбез һәм профилактик дарулар билгелибез. Талпан энцефалитыннан һәм боррелиоздан. Әгәр кеше беренче көннәрдә мөрәҗәгать итсә, талпанга каршы иммуноглобулин ясау яхшы булыр иде. Талпаннар сезонны майдан сентябрьгә кадәр дәвам итә дип санала, әмма табибларга зыян күрүчеләр апрельдә дә, октябрьдә дә мөрәҗәгать итә. Клещевой энцефалит он вызывает... Талпан энцефалиты ул неврологик тайпылышлар китереп чыгара, күпчелек дәрәҗәдә паралич, эпилепсия булырга мөмкин. Боррелиоз шулай ук нерв системасы, йөрәк-кан тамырлары системасы зарлануына китерә. Буыннар авыртырга мөмкин. Статистика буенча узган ел Әлмәт районында яшәүче 609 кеше талпан кадалу очраклары белән мөрәҗәгать иткән. Боррелиозның 1 очрагы теркәлгән, талпан энцефалиты белән авыручылар булмаган. Котышкыш юл транспорт һәлакәтендә 19 яшьлек егетнең гомере өзелә. Урсалы микрорайонда җиңел машина бензовоз белән бәрелешкән. Көчле зыян күрү нәтиҗәсендә 2 машинаны да махсус техника ярдәмендә эвакуацияләргә туры килә. Не выбрал безопасную скорость для движения. Хәрәкәт вакытында куркынычсыз тизлек сайламаган, каршы як хәрәкәт полосасына чыккан һәм Ситрак йөк автомобиле белән бәрелешкән. Ул Совет урамы ягыннан Садовый урамы юнәлешендә барган. Юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә 2005 елгы Приора автомобиле йөртүчесе алган җәрәхәтләрдән урында ук вафат була.
Фажиға кешкі 7-ші ортыда була, бәрілі күшлі болу сәбәплі, хәтті бензовозда күртке үшіп шыға, аның прицебі машина юлын қоплый. Заречный урамы кибіттен алып, юл шатына қадар ұзақ вақыт ябық була. Юк машинасы ертушісі жерәхәтлер алған, ол табиплар күзетуі астында. Юл транспорт халекаты шартларын дәулет автоинспекциясы хызмәткәрләре ашықлый. Әммә күн яқтысында бұл участықта юлның тар һәм тирән тәгәрмәш изләре болуы күренә. Шуны да әйтергә кирәк, бу юлдан машина йөртүчеләр инде күптән зарлана. Йөк автомобильләренең зур трафигы аркасында юл өслегенең торышы канәгатьләндерми. Бу аварияның бір сәбәбе була аламы, моны тикшерү генә әйтә алачак. Новация идарә компаниясы директоры үзенә штрафны 3 тапкырга арттырган. Узган елның августында Татарстанның торак инспекциясы җитәкчене йортны тиешенчә тотмаган өчен административ җаваплылыкка тарткан. Ул вакытта штрафның күләме 25 000 сум була. Вазифаи зат аны түләми һәм нәтиҗәдә торак инспекциясы судка дәгъва юллый. Директорны гаепле дип таныганнар һәм яңа штрафны инде 50 000 итеп билгеләгәннәр. Хәзер хатын-кыз 75 000 түләргә тиеш. Әгәр бу юлда җитәкче түләүдән баш тартса, суд штрафны икеләтә арттыра. 15 тәүлеккә кадәр кулга ала яки мәҗбүри эшләр рәвешендә җәза бирә ала. Татарстан Республикасы Югары суды хукук бузучыны Әлмәттә Дала Зәй елгасы янындагы шүплекне бетерергә мәҗбүр итте. Законсыз шүплекне инспекторлар җәй көне үк ачыклаган. Экология министрлыгы хезмәткәрләре 320 квадрат метр мәйданда калдыклар өемнәренә тап була. Туфракка китерелгән зыян 130 000 сум дип бәяләнә. Жир кишәрлеге милекчесенә зыянны коплау һәм шүплекне бетерү турында дәгъва юллаганнар, ләкин ул аны игътибарсыз калдырган. Нәтиҗәдә инспекторлар Татарстан Республикасы Югары судына мөрәҗәгать иткәннәр. Соңгысы таләпләрне хуплый. Яшьләр үзәгендә сугыш турындагы җырлар яңгырады. Фестивальдә Әлмәт районының иҗат коллективлары катнашты. Номерларны жюри һәм катнашучылар үзләре бәяләде. Безнең төшерү төркеме дә бер коллектив белән аралашып кайтты. Кәләйем ансамбле солдат турында татар телендә җыр башкара. Бу әле репетиция гына. Коллектив сәхнәдә инде 40 ел, әмма чыгыш алдыннан барыбер дулкынланалар. Мы сегодня будем петь песню про войну. Әтиләребез, туганнарыбыз җиңү белән кайтсын өчен без бүген сугыш турында җыр җырлыйбыз. Хәрби патриотик җыр фестивале ватанны саклаучылар елына багышланган. Бүген Әлмәтнең иҗат коллективлары фронтка җыр белән генә түгел, гуманитар ярдәм дә күрсәтәләр. Год защитника Отечества, и сегодня... Ватанны саклаучылар елы һәм бүген дә ветераннар фронтка махсус хәрби операция зонасында булган егетләргә ярдәм итүдә зур көч куялар. Һәм бу ярдәм безне ныграк берләштерә. Берләшеп без җиңүгә ышанычыбызны һәм рухыбызны ныгытабыз. Концерт 2 көн барды, сәхнәгә барлыгы 90 артист чыкты. Экологик транспорт чарасы уйлап таба һәм үзе җыя. Беренче лицей-интернатта тәрбияләнүче алюминийдан электр машинасы булдырган. Гадәти булмаган транспорт тизлеген сәгатенә 25 км кадәр арттыра. Беренче лицей-интернаты укучысы карт җыйган. Әгәр картинг өчен гадәти машина ягулыкта йөри икән, бу электр куллана. Әмир сүзләренчә, мондый транспорт булдыру уе картинг клубка йөргәндә килгән. Я ходил на картинг и Мин картингка йөрдем һәм транспортның экологик төрен булдырырга теләдем. Күпләрнең электр машиналары бар, ләкин нәкъ менә минеке кебекләре юк. Кирәкле запас частьләрне Әмир үзе ясаган һәм сайлап алган. Утыргычы һәм руле чын карт машинасыныкы кебек. Аккумуляторы 1 сәгать ярымга җитә. Үзенчәлеге каркасын аргон ярдәмендә алюминийдан эретеп ябыштырырга карар кылына. Экологик транспортны 8-нче сыйныф укучысы масса күләм җитештерүгә җибәрергә хыяллана. Егет машинасын 3 атна җыйган, хәзер планнарында кар машинасы җыю. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.